Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең-мең шөкерләребез, хәмед вә сәнәләребез булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерлек үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, мөэминнәр һәм мөэминәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз. Өстегездә булган бурычларыгызны тиешенчә үтәп, Аллаһның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә үлүдән Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз. Шулай ук Раббыбыз Пәйгамбәрләр сүрәсенең 35 нче аятендә әйтә: Куллу нәфсин заикатул маут. Һәрбер җан иясе иртәме соңмы үлем дигән әйбернең тәмен татып караячак диде. Татып карыячак, диде. Үлем фәрештәсе белән күрешәчәк. Ва наблукум бишшәрри вәл хайри фитнә ва иләйнә турҗаун ди. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Гомерегез дәверендә без сезләрне сыныячакбыз ди. Төрле яманлыклар белән дә, төрле яхшылыклар белән дә Һәрберсе фетнә, сынау булачак. Һәм белегез, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем хозурыма кайтачаксыз ди. Һәрберсе өчен дә һәр сынауны ничек үттегез, җавапны тотачаксыз ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәр даим үзенең бәндәләрен сынап тора. Кемгәдер байлык килә, Аллаһ аны байлык белән сыный. Кемдер әҗәткә чума. Аның сынавы фәкыйрьлек була, мохтаҗлык була. Кемдер авыруга түзә, ә кемдер сәламәтлеккә чыдый алмый. Кемдер җиңеллек, рәхәтлек белән сынала, кемдер төрле авырлыклар белән сынала. Шуңа күрә җәннәт юлы һәрвакыт сикәлтәле, туры түгел, борылмалар бар. Һәрвакыт тигез түгел, сикертмәле. Һәм алай гына түгел, әле ул юлда чәнечкеләр ятып, шул юлдан баручыларның аякларына кереп, шул хакыйкать юлы безгә һәрвакыт мәшәкать китереп торачак. Бу дөньяның асылыдыр. Һәм Аллаһ Тәгалә бәндәсенә җәннәттә булачак урынын никадәр югарырак кылса, аның җәннәткә бара торган юлы да шулкадәр тау биегрәк менгән саен анда менү авыррак бит. Астагы тауда анда җиңелрәк бару, ә өскә булган саен ул авыррак. Шуңа күрә кешенең оҗмахтагы урыны өстәрәк булган саен аның юлы текәрәк була. Һәм Аллаһ Тәгалә җәннәтнең иң югары катларын пәйгамбәрләргә әзерләсә, сынауларның да иң авыры аларның җилкәләренә төште. Пәйгамбәрләргә килгән сынаулар гади мөэминнәргә килсә, мөэминнәр аны үтәлмәс иде. Без сынар идек. Шуңа күрә Аллаһ безне белә, безнең көчебезне белә. Аллаһ Тәгалә аларга биргән сынауларны безгә бирми. Саад ибн Аби Ваккас радияллаһу анһу сөйли. Бер вакыт сөекле пәйгамбәребезгә сорау бирделәр ди. Мән әшәддүн наси бәлаән. Кешеләр арасында иң авыр, иң каты сынаулар кемгә килде дип бирделәр сорау ди. Кемнәргә Аллаһ Тәгалә иң каты сынауларны бирде? Сөекле пәйгамбәребез ул сорауга әл-әнбия дип әйтте ди, пәйгамбәрләргә дип әйтте ди. Thummal амсал фал амсал дип әйтте ди. Һәм алар кебекләргә аннары соң, аннары соң алар кебекләргә ди. Шуңа күрә кешенең дине, кешенең иманы, Аллаһка булган мәхәббәте пәйгамбәрләрнекенә якынайган саен сынаулар да аларныкына якыная. Чөнки иң авыр сынаулар иң иманлы, иң тәкъва пәйгамбәрләргә килсә, икенче урында пәйгамбәрләргә иң якын булган кешеләр тора. Өченче урында пәйгамбәрләргә якын булган кешеләргә якын булучылар. Никадәр пәйгамбәрләрдән ерагайсаң, хакыйкатьтән ерагайсаң, шуның кадәр сынауның да җиңеләя. Һәм шушы ук хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дәвам итә. Һәр кешегә сынау аның дине дәрәҗәсендә килер ди. Никадәр дине, шул кадәр сынау. Дине нык булганның сынавы катырак булыр, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Дине зәгыйфь булганның сынавы да зәгыйфь булыр, ди. Аллаһ гадел. Зәгыйфь кешегә Аллаһ Каты сынау бирми, чөнки ул сына. Ул аны күтәрә алмый. Шуңа күрә зәгыйфь кешегә сынау да зәгыйфь килә. Көчле кешегә сынау да, сынауның да катысы килә. Ахыр чиктә ди, һәм кайбер кешеләргә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, шушы ук хәдистә, бу Тирмизида килә, сахих хәдис. Кайбер кешеләргә ди, Аллаһның сынаулары ди, чират торып Берсе арты икенчесе килер, ди. Ахыр чиктә, ди, моның нәтиҗәсе нинди? Ул кеше, ди, башка кешеләр арасында йөргәндә аның өстендә бер гөнаһ та булмас, ди. Аның бер гөнаһасы да калмас, ди. Ни өчен килә сынаулар? Гөнаһлардан безне арындыру өчен. Безне җәннәткә кертү өчен. Безне Аллаһның рәхмәтенә ирештерү өчен. Шуңа күрә динең, иманың, Аллаһка булган мәхәббәтең никадәр күбрәк булса, сынауның да дәрәҗәсе башка була. Һәм Аллаһ Тәгалә беләбез җәннәттә бер генә бәндәсенә әзерләгән урын бар. Василә дип килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул урынга карагач, нәрсә диде? Мин өметләнәм диде. Я надеюсь ди. Аллаһ Тәгалә ул урынны миңа бирер ди. Шуңа күрә кем минем өчен шул урынны сораса, Әти Мухаммаданил василәте вәл фадилә дибез азан догасында. Я Раббым, Мухаммадка шушы василәне бир, шушы бөек урынны бир дип, кем миңа шул урынны сораса, минем шәфәгатем ул бәндәмә булыр диде. Менә шуңа күрә иң бөек урын бер генә кеше урын аңа ул кешегә киләчәк. Бер генә кешегә булачак. Пәйгамбәребез әйтә, мин аңа өметләнәм ди. Ләкин иң бөек урынга ирешәсе кеше аның башына тарихта беркемгә дә килмәгән сынаулар килде. Шуңа күрә иң зур сынаулар Аллаһыдан килде иң бөек аның бәндәсенә, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Беләбез, әүвәлге көннән башлап пәйгамбәрлегенең ахыр көненә кадәр аның башына нинди генә авырлыклар, нинди генә хәсрәтләр төшмәде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кайвакыт о аның бит җилкәләре корычтан түгел иде. Титановый җилкәләр түгел иде. Аның йөрәге тимер түгел иде. Ул бит һәр нәрсәне йөрәге, аның йөрәге йомшак иде. Ул мәрхәмәтле иде. Шуңа күрә Аның өчен ул сынауларны үтү җиңел булмады. Еш кына аның күңеле төшә иде, аның канатлары сына иде, нишләргә белми иде. Һәм шул вакытта Аллаһы Тәгалә Җәбраил фәрештәне күкләрдән җибәрә иде. Аны юатыр өчен, аны тынычландырыр өчен, аны рухландырыр өчен, сынган, каерылган канатларын төзәтер өчен, вәгазьләр өчен. Шуңа күрә Коръәннең 23 ел буе иңү, вахиның дәвам итүе дә бер сәбәп, аның сәбәпләре күп. Шуларның берсе Аллаһ Тәгалә һәрвакыт аның белән элемтәдә булды. Аңа поддержка булсын өчен. Һәм без күрәбез бик күп аятларда Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең күңелен күтәрә. Васбир ва ма сабрука илля билла. Сабыр ит. Сабыр бул. Терпи. Синең сабырлыгың Аллаһтан ди. Аллаһка якынайта ди. Ва ла тахзан галейхим ди. Ул имансызларның хәлен күреп ди, хакыйкатькә каршы көрәшүләрен күреп ди, ул кадәр кайгырма ди. Күңелеңне төшермә ди. Ва ла таку фи дайкин мимма ямкурун ди. Аларның ди явызлыкларын, мәкерлекләрен күреп ди, как они строят козни против тебя ди. Күңелең кысылмасын ди. Чөнки аңа бик авыр иде. Ул бит алардан бер нәрсә өмет итмәде. Ул аларның акчаларын өмет итмәде. Ул аларның дәрәҗәләрен өмет итмәде. Ул мине патша итеп куегыз димәде. Ул бит аларны җәннәткә генә чакыра иде. Аллаһның хакыйкатенә чакыра, бәхет сәгадәткә чакыра, дөнья һәм ахирәт бәхетенә. Шуңа күрә алар каршы чыккач, әллә нинди мәкерлекләр кылгач, пәйгамбәребезнең йөрәге дерелди иде. Кысыла иде күңеле. Нишләргә, нишләргә? Аллаһ Тәгалә күңелең кысылмасын ди. Ул хәтлек кайгырма ди. Фәләгалләкә бахигун нәфсәк. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Син бит болай булса үзеңне үзең үтерәсең ди. Ягъни ты же погубишь себя ди. Аллаһ Тәгалә шулай юата иде. Ма вадда'ака раббука ва ма кала. Раббың сине ташламады. Раббың синнән китмәде. Юк, Раббың синең белән. Һәм шундый башка Коръәндә бик күп аятлар беләбез. Шулай иттереп, Мәккәдә бик зур авырлыклар белән дәгъват мәйданы төзелә. Ләкин бик авыр була. Хиҗрәткә 2 ел кала. Мөселманнар өчен тормыш авырайганнан авырая бара. Аллаһының сынавы килә. Аның кабиләләр арасында булган терәге, племенной поддержка между племенами Абу Талибны Аллаһ Тәгалә ала. Бик авыр була. Чөнки Абу Талиб тотып тора. Аның авторитеты, аның бу минеке, бу минем Мөхәммәдем, аңа берегез дә тимисез дип, аның крышасы була Абу Талиб. Аллаһ Тәгалә Абу Талибны ала. Бетте, аның яклаучысы китә. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аның гаиләдәге терәген ала, Хәдичәне ала. Ау, нишләргә дә белмичә өенә кайтканда Хәдичә аны тынычландыра иде. Хәдичә аңа көч бирә иде. Акчасын да, үзен дә, киңәшен дә, мәхәббәтен дә, бөтен әйберсен бирә иде. Аллаһ Тәгалә Хәдичәне алды. Бер сынау өстенә икенче сынау пәйгамбәребезнең башына күпме кайгы килде. Хәтта ул ел кайгы елы дип игълан ителде. Пәйгамбәребезгә бик авыр. Мәккәдә эш бармый. Дошманлык, дошманлык, пәйгамбәребез чыгып китте Таифкә. Бәлки анда Аллаһның сүзен тыңларлар, хакыйкатькә иярерләр дип барды. Андагы имансызлар сабыйларны котыртып, балаларны котыртып, ахмак кешеләрне, акылсызларны котыртып, кулларына таш тоттырып, аны ташлар белән кудырдылар. Пәйгамбәребез канга батып чыкты ул шәһәрдән. Бара, аңламый нәрсә булды, ник шулай, күңеле төшкән. Шуннан соң Аллаһ тагын Җәбраилне җибәрде. Бер үзен генә түгел, тау фәрештәсе белән. Шуннан соң тау фәрештәсе әйтте, я Мөхәммәд, куш миңа, ди. Тауларны бер-берсенә кушам, ди. Кайбер җирдә Таиф дип килсә, кайбер җирдә Мәккә турында сүз барады, барды ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә күкләрдән поддержка тау фәрештәсен җибәрде. Армия җибәрде. Бер фәрештә җитә. Шуннан соң фәрештә нәрсә ди? Мөхәммәд, хәлеңне беләм ди. Аллаһ мине җибәрде сиңа подмога ди. Бер сүзеңне әйт ди. Кушып куям ике тауны ди. Ике тау арасында беркем дә калмаячак ди. Всех истреблю ди. Всех погублю ди. Әйт кенә ди, бер сүз әйт ди. Берсе дә калмаячак ди. Анда Абу Суфияннарың да, башкаларың да беркем дә калмаячак ди. Бөтенесен сытып куям ди. Тигезләп куям ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Алардан булмаса, бәлки аларның балаларыннан булыр ди. Оныкларыннан булыр ди. Кайтты Мәккәгә, шул имансызлар арасына. Яңадан кайтты. Төнлә белән йокларга ятты. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә күрә, пәйгамбәребезгә бик авыр. Фәрештә килде, бер, ике килде, сынау иелә. Аллаһ Тәгалә, карагыз, Аллаһның хикмәте. Җибәрде Җәбраилне нәрсә дип? Субханалла. Апкил бәндәмне минем яныма дип. Апкил аны минем яныма ди. Аңа бик авыр хәзер ди. Апкил аны минем яныма ди. Миграҗ. Исра һәм Миграҗ. Нәрсә ул? Күп вакытта укыйбыз Исра, Миграҗ турында, аның пәйгамбәрләр белән очрашу. Ләкин иң зур хикмәтләрнең берсе Миграҗда нәрсә? Пәйгамбәребезгә шул кадәр авыр булганда, Җәбраил бер килде, ике килде, өч килде, тау фәрештәсе килеп әйтте, тигезлим бөтенесен хәзер. Юк, кирәкми, кирәкми. Мин алга таба хезмәт итәм, ләкин бик авыр. Шуннан соң буракны тотып, Җәбраил килде, киттек әйдә ди. Приемга ди. Аллаһ Тәгаләгә ди. Аллаһ сине чакырды үзе янына ди. Менә шуңа күрә Миграҗ, җәмәгать, аның иң зур хикмәтләренең берсе, аның күп хикмәтләре. Аны ел саен сөйлибез. Хәтерлим, узган елны пәйгамбәрләр белән сөйләшү, аларның һәрберсе нәрсә әйтте, нинди без дәресләр алдык, шуның турында әйткән идем. Ләкин быел кабатлыйсым килми. Ләкин зур хикмәтләрнең берсе нәрсә? Аллаһ Тәгалә аны юатыр өчен, аңа көч бирер өчен, аны поддержать итер өчен үз янына китерде. Әйе, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләгә миграҗ кылды. Миграҗ кылды һәм беләбез, юлда күп нәсихәтләр алды, күп дәресләр алды. Һәр пәйг... аңа кадәр дә күпме сынауларны үткән пәйгамбәрләр белән күреште. Ибраһим белән, Муса белән сөйләште. Аларның да хәле җиңел түгел иде. Ләкин беләбез, пәйгамбәребезгә иң авырлары килде сынаулар. Һәм алай гына түгел. Миграҗның тагын бер хикмәте Аллаһы Тәгалә кадерле кунагы килүгә кадерле бүләк әзерләде. Күчтәнәч дисәк, ул кечкенә була. Күчтәнәч ул кечкенә әйбер. Бу бик зур бүләк. Һәм шушы бүләкне тапшырып кайтарып җибәрде. Буш кул белән җибәрмәде. Ул нәрсә? Биш намаз. Миграҗда без посредников Аллаһы Тәгалә тапшырды шушы бүләкне пәйгамбәребезгә. Син, синең өммәтең торгызыгыз шушы гыйбадәтне диде. Әйе, ул 50 булды. Муса галәйһиссәлам киңәш биреп, төште бишкә, аларын беләбез. Ләкин тормышыңда Мөхәммәд һәм синең өммәтең бик авыр булса, һәрвакыт каршыма кил. Бас һәм намаз укы. Ас-сала намаз гарәп телендә ас-сила элемтә, связь. Аллаһ нәрсә диде? Биш мәртәбә минем белән связьга чык диде. Әйе. Авыр булганда да пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нишли иде? Намазга баса иде. Миграҗ. Бакара сүрәсенең 153 аяты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләр, истаину, эзләгез ярдәм, ищите поддержку. Кайдан? Бис сабри вассала. Ике әйбердән. Сабырлык һәм намаз диде. Авырмы хәлең? Төштеме күңелең? Сабыр ит һәм бар намазга бас. Бас намазга, башыңны сал сәҗдәгә, елап сора Аллаһтан. Менә синең поддержкаң, миграҗ. Аллаһ Тәгалә өммәткә бирде. Шуңа күрә ул хадис түгел, ләкин галимнәр күп хезмәтләрендә бу сүзне китерәләр. Ас-салах ми'раҗул муъмин диләр. Намаз мөэминнең мигъраҗы диләр. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтне дә чакырды, ярдәмне эзләгез сабырлыктан һәм намаздан диде. Андый аят ике тапкыр кабатлана, шулай бит? Сүрәдә. Хиҗр сүрәсе 97, 98, 99 аятлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва лақад нә'ламу аннака юдику садрук бима якулун" ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин беләм" ди. Без беләбез ди. Алар әйткән сиңа каршы, дингә каршы, Аллаһка каршы әйткән сүзләр, ул сүзләр ничек синең күңелеңә авыр ди? Беләбез аны ди. Без пәйгамбәрләр булмасак та, кайвакыт бер җиргә барып, бер урында Аллаһ сүзен сөйли башласаң, кайвакыт әллә нинди сүзләр ишетәбез. Кайвакыт иң якын булган кешеләрең сиңа әллә нинди авыр сүзләр әйтәләр, Аллаһның динен сөйли башласаң. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин беләм ди. Ничек синең күңелеңә авыр ди. Ничек авыр сиңа ди. Фәсәббих бихамди раббик ди. Шуңа күрә ничек кенә авыр булса да, Раббыңа тәсбих әйт ди. Субханалла дип әйтте. Аллаһ бар кимчелектән пак. Зикер кыл. Ва кум минәс саҗидин ди. Һәм сәҗдә кылучылардан бул ди. Кыл сәҗдәңне ди. Ягъни укы намазыңны ди. Ва'буд раббака хатта я'тиякал якин ди. Һәм үлемең килгәнче Раббыңа гыйбадәт кылуыңны туктатма ди. Гыйбадәт кылуыңны дәвам ит ди. Хиҗр сүрәсе булды бу. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез шушы әманәтне алып килеп өммәтенә тапшырды. Соңгы сулышына кадәр намазыгыз, намазыгыз диде. Әбу Дауд риваятендә килә, Худайфа радиаллаһу анху әйтә, әгәр дә сөекле пәйгамбәребезгә берәр борчулы хәбәр килсә, ди, фәлән сахабәң үлде, фәлән кайгы булды, ул намазга баса иде, ди. Намаздан эзләгән поддержканы. Тәхәҗүд буламы ул? Нәфил намазлары буламы? Ул намазга баса иде ди. Имам Бухари да килә. Бер вакыт сөекле пәйгамбәребез йокысыннан борчылып уянды. Ниндидер хәбәр килде. Шундук хатыннарын, бөтенесен өйдә булган, бөтенесен уята башлады. Намазга, намазга, намазга дип әйтте. Димәк, ниндидер килгән борчулы хәбәр. Һәм шундук нишләде? Бөтенесен намазга, намазга басыгыз дип, бу Бухарида килә. Абу Хурайра радиаллаһу анху әйтә, пәйгамбәребез алейхиссалату, әгәр берегез күңеленә хуш килмәгән нәрсәгә юлыкса, басып намаз укысын ди. Бу Муслимда килә. Ниндидер синең күңелеңә хуш килмәгән хәбәр килде. Нәрсәдер булды, ниндидер югалту булды. Намазга бассын ди. Шуңа күрә мөселман кешесе кайгы килгәч сүгенергә тотынмый. Мөселман кешесе кайгы килгәч чәчен сакалын җолкып кычкырырга тотынмый. Мөселман кешесе кайгы авырлык килсә, кибеткә барып теге шайтан суын алып запойга китми. Мөселман кешесе Раббысына кайта. Кемгә кайтыйк соң инде тагын? Обижать итсәләр дә, Аллаһка кайтабыз. Сынау килсә, Аллаһка кайтабыз. Нишләргә белмәсә, кемгә кайта? Безнең Раббыбыз бар. Безнең Аллаһы. Кемнеңдер Аллаһы юк. Шуңа күрә аның шешәсен бар. Ул шешәдән эзләп карый. Башка фәлән фәләновичка барып карый. Ә безнең Раббыбыз бар. Шуңа күрә без Аллаһка кайтабыз. Намаз мөминнең мигъраҗы. Раббыбыз һәр кайсыбызга тәүлегенә биш мәртәбә бу дөньядан, аның мәшәкатьләреннән чыгып, мигъраҗ кылырга, рухи мигъраҗ кылырга мөмкинлек бирә. Сахаба табигыйннардан шундый сүз калган. Ас-салату минәл ахира, фа иза дахальта фиха хараҗта минәд дөнья. Намаз ди, ул бу дөньяныкы түгел ди. Ул ахирәтнең бер кисәге ди. Шуңа күрә намазга керсәң дөньядан чыгасың. Иң хәерле, хушуклы булган, хушук белән булган намаз сине дөньядан чыгара. Син китәсең. Син хәзер җирдә түгел. Менә шушы безнең мигъраҗыбыз булып тора. Әле 96 еллар булды микән? Апанай мәчетендә, ул вакытта әле мәчет түгел иде ул, мәдрәсә, Мөхәммәдиягә сыймагач, безне шунда Апанайда укыталар иде. Без җомгага 96 ел бара идек Мәрҗанигә, анда Габдулхак хәзрәт Саматов. рахимахуллаһ, өлкәннәр инде аны беләсез, Аллаһның рәхмәтендә булсын, бик күп дәгъват кылган. Кая гына барса да, башта утыртып вагаз сөйли иде бөтен кешегә дип сөйлиләр аны. Аллаһның рәхмәтендә булсын. Шул азанга бер 10 минут кала минбәргә утыра иде дә нәрсәдер сөйли иде. Миңа ул вакытта 16 яшь. Хәтерлим, ул әйтә, менә ди, намазга баскач иң беренче нәрсә эшлисең ди, кулларын тотып күрсәтә, тәкбиратул ихрам кыласың ди. Аллаһу акбар итеп кулың белән селтисең. Син кемгә селтисең ди? Дөньяга селтисең кулыңны ди. Дөньяга кулыңны селтәдең ди. Аллаһу акбар дип әйттең ди. Аллаһ биегрәк кемнән дә бу дөньядан. Синең эшләгән эшеңнән, саткан базарыңнан, заводыңнан, кибетеңнән Аллаһ биегрәк синең хатыныңнан яраткан, иреңнән, балаларыңнан, бөтен нәрсәңнән Аллаһ биегрәк дип, бөтенесенә кул селтисең дә Аллаһ янына китәсең дип, шулай кулларын селти-селти сөйләгән бүген дә хәтердә. Шуңа күрә Намаз мигъраҗ булсын өчен бик күп тырышырга кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә шушы намазларыбызны хушуклык белән укып, шушы Исра, Мигъраҗ турында күп гыйлемнәр алып, шуларның сабакларыннан үзебезгә гыйбрәт алып яшәргә насыйп итсен, дөнья һәм ахирәт бәхетләре бирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуал гафурур рахим.